Сәлем сезгә искән тан җиленнән. Сәлем сезгә дуслык иленнән. Сәлем сезгә барлык дусларымнан. Сәлем сезгә арта җиреннән. Мәктәп тормыш сукмагында иң якын дустым минем. Якты йөз белән каршылый, аша зур белем илен. Кайтасы килми мәктәптән, анда шундый күңелле, бүтән шартлар тудырылган, тик ал гына белемне. Тәрәс төпләрендә ямьле гөлләр чәчәге аталар, галим укытучыларыбыз тырышып укыталар. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген сез безнең белән бергәләп Уларташ төп мәктәбе буйлап сәяхәт итәрбез. Мәктәп тормышы һәм аның эшчәнлеге белән танышырбыз. Шулай итеп, тапшырыбызны башлыйбыз. Хәзерге заман авыл мәктәбе ул социаль, мәдәни һәм белем бирү үзәге. Безнең мәктәп бинасында спорт комплекс, балалар бакчасы урнашкан. Авылдагы барлык мәдәни чаралар да мәктәптә үткәрелә. Димәк, мәктәп тормышы авыл тормышы белән тыгыз бәйләнештә бара. Безнең Уларташ мәктәбендә бүгенге көндә 43 укучы белем ала. Алар 2 басу Уларташ һәм Уларташ авылларыннан. Бу укучыларга 18 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәбебездә укыту процессы өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Бүгенге заманда мәктәп тормышы бик тыгыз. Укучыларның да, укытучыларның да бер буш вакыты да юк. Уку белән бер рәттән төрле конкурсларда, фәнни-гамәли конференцияләрдә, олимпиадаларда, спорт ярышларында актив катнашалар. Укучыларыбыз район күләмендә фән олимпиадаларында бу елда да уңышлы гына чыгыш ясадылар. Технология, биология, татар теле, математика, информатика, рус теле, әйләнә-тирә дөнья фәннәреннән укучыларыбыз призлы урыннар яуладылар. Бер укучы татар теленнән республика этабында катнашты. Кичкенә генә мәктәп өчен бу зур уңыш дип саныйм. Укучылар санының әз булуының уңай яклары да бар. Һәр укучы белән индивидуаль рәвештә эшлибез. Моның нәтиҗәсе зур. Төрле тикшерү эшләрендәге нәтиҗәләр буенча мәктәбебез районда алдынгы урыннарда бара. Шагарлы сыйныф укучылары имтиханнарын уңышлы тапшыралар. Узган уку елында барлык укучылар да имтиханнарны 4 һәм 5 билгеләренә генә тапшырып, укуларын башка уку йортларында дәвам иттеләр. Укытучылар да конкурсларда актив катнашалар. Рузалия Хаметовна иң яхшы биология укытучысы номинациясында җиңүче булды. Коллективта күп еллар эшләгән укытучылар да, яшь укытучылар да бар. Сафларыбыз ел саен яңа укытучылар белән тулылана. Яхшы укытучыларны мәктәпкә тарту максатыннан район җитәкчелеге тарафыннан бик күп эшләр эшләнә. Аларга бөтен уңайлыклары булган. Йортлар бирелә. Быелгы уку елында яшь укытучыга грант бирелә башлады. Алар 3 ел буе 10 мең күләмендә өстәмә акча алачаклар. Безнең башлангыч укытучыбыз Алина Илдусовна әлеге грантка ия булды. Мондый мөмкинлекләр булганда барыбызга да тырышып эшлисе генә кала. Мин Идрисова Алина Илдусовна Саба районы Килдебәк авылыннан 5 ел дәврендә КФУда укып кайтканнан соң 2023 елның сентябреннән эшкә урнаштым. 1нче классларны укытам. Кайтуыма шунда ук сөенечле хәбәрдә килеп иреште. Республика күләмендә яшь укытучыларга грант конкурсы игълан ителде. Республика ныкымда җиңү яулый алмасам да, район җитәкчелеге Рәис Нургали улы Миннеханов тарафыннан оештырылган грантка ия булдым. Мин моңа бик рәхмәтлемен. Миңа мәктәптә эшләүе бик ошый, балалар да яхшы, коллектив та яхшы. Әгәр дә ярдәм кирәк булса, бер сорау туса, киңәш кирәк булса, мин тәҗрибәле укытучыларга мөрәҗәгать итә алам. Укытучы һөнәрен сайлаганыма үкенмим, бик ошый. Алга таба да шушы һөнәрне дәвам итәрмен дип уйлыйм. Динә, син ничек уйлыйсың? Безнең мәктәбебез башка мәктәпләрдән бәлки аерылмыйдыр? Бәлки шулайдыр, әмма монда күлгә үтеп керә торган ниндидер рәхәтлек, җылылык бар. Бу хисләр мәктәп бусагасын атлап кергәч тә сине урап алалар кебек. Әйе шул. Әйе, безнең сыйныф бүлмәләре якты һәм җылы. Тырышып уку, ныклы белем һәм тәрбия алу өчен барлык уңайлыклар да тудырылган. Заманча җиһазландырылган уку кабинетлары, якты зур спорт залы, остаханәләр, ашханә, китапханә бар. Бүгенге көндә уку-укыту процессы укытучылар алдына педагогик технологияләрнең принципларына таянып эшләү, уку-укыту эшендә әлегә кадәр булган технологияләрнең барсында итеге яки бу дәрәҗәдә куллану максатларын куя. Мәктәбебездә кабинетлар интерактив такталар, мультимедиа проектлары белән җиһазланган. Дәресләрдә компьютерлар кулланыла. Төрле фән дәресләрендә мөгаллимнәребез әлеге технологияләрне торган саен киңрәк һәм нәтиҗәлерәк кулланалар.
Минем өчен укытучы ул балаларны чын күңелдән ярата белүче, эшенә теләк белән килүче. Үзе укыткан укучыларының уңышларын күреп, сөенә белүче. Укытучыларыбызны бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Алар шундый яхшы, ярдәмчел, үз эшләренә тугры. Барысы да мактауга лаеклы. Укытучыларыбыз кайчан бик таләпчән булсалар да, без беләбез, укытучыларыбызның төп бурычы безне чын һәм яхшы кешеләр итеп тәрбияләү. Үрнәк булып туры юл күрсәтеп, начарлыктан безне яклыйсыз, акыллы һәм төпле киңәш биреп, ягышлардан безне саклыйсыз. Шундый укытучыларыбызның берсе биология һәм химия фәне укытучысы Софиева Рузалия Хамитовна. Ул быел районда айрым фәннәр буенча үткәрелгән ел укытучысы бәйгесенең җиңүчесе дә. Рузалия Хамитовна үз эшенең остасы, бар яктан сәләтле педагог. 1987 елдан башлап Олар Таш төп мәктәбендә укучыларга белем һәм тәрбия бирәм. Укытучы һөнәренә булган мәхәббәт миңа әти-әниемнән бирелгәндер дип уйлыйм. Әнием Райга Әхмәтхан кызы шушы мәктәптә 30 елдан артык башлангыч сыйныф укучыларына белем һәм тәрбия бирде. Әтием Хамит Мөхәммәтҗанов Янил профтех училищесының Икшермә филиалында тракторист-машинистлар әзерләүдә үзеннән зур өлеш кертте. Укучыларым ел сайын төрле конкурсларда, олимпиадаларда, фәнни-гамәли конференцияларда бик теләп катнашалар һәм призлы урыннарга ия булалар. Быелгысы уку елында 8нче сыйныф укучысы Билалова Мәликә муниципаль этапта биология фәненнән призер булды. Үткән уку елында мәктәбебездә Лесная страна исеме астында мәктәп урманчылыгы оешты. Укучыларыбыз туган явыз табигатен саклауда үзләреннән зур өлеш кертәләр. Укучыларым белән бер рәттән үзем дә төрле конкурсларда катнашам. Быелгысы уку елында Бөтен Россия конкурсының иң яхшы биология укытучысы номинациясында җиңүгә ирештем. Укучыларымны бик яратам. Алдагысы уку елларында дагы укучыларымның тирәге, ышанычы булырмын дип әйтәсем килә. Укытучыларыбызның хезмәте һәм укучыларыбызның тырышлыгы район һәм республика олимпиадаларында чагылыш таба. Мәсәлән, татар теле фәненнән укучыларыбыз район олимпиадасында теләп катнашалар һәм призлы урыннар алалар. Мин Гаянов Әмир, 4нче сыйныф укучысы. Быелгы уку елында 5 олимпиадада катнаштым. Әйләнә-тирә дөнья һәм туган тел фәннәреннән районда призер булдым. Бу уңышларга ирешүдә миңа укытучым Гайсина Гөлфия Савиевнаның әти-әниемнең ярдәме бик зур булды. Үзем дә өстәмә шөгыльләндем. Алга таба да тырышып укуымны дәвам итәм. Олимпиадаларда катнашу миңа бик ошый. Хәерле көн. Мин Хуҗина Язгөл, 8нче сыйныфта белем алам.
Мәктәптә уку дәверендә төрле олимпиадаларда, конкурсларда, конференцияларда катнашам. Ә инде туган тел фәне минем өчен бик тә якын. 4-нче сыйныфта ук мин бу фәннән район олимпиадаларыннан призлы урыннар алам. Олимпиадаларда урын алу зур тырышлык сорый. Без укытучыбыз Фирая Әхмәтхановна белән әзерлекне сентябрь аенда ук башлыйбыз. Татар теле китабының бөтен бүлекләрен ныклап кабатлап чыгабыз. Иҗади эшләр башкарабыз. Ирешкән уңышларымда, әлбәттә, укытучымның да хезмәте зур. Мин аңа бик рәхмәтле. Белем бирү белән тәрбия системасы бер бөтен. Бу ике төшенчәне бер-берсеннән берничек тә аерып булмый. Безнең мәктәптә дә тәрбия эшенә аерым игътибар бирелә. Мәктәптә тәрбия эше балаларның шәхес буларак үсешенә юнәлтелгән. Аның өчен барлык шартлар да тудырылган. Тәрбия эшенең төп нәтиҗәсе буларак мәктәптә тәртип һәм хукук бозу фактлары булмавы, балаларның сәламәтлеген саклау, укучыларның төрле өлкәләрдә кызыксынучан активлыгы үсүе, район күләмендә үткәрелгән төрле тәрбия, спорт чараларында актив катнашып уңышларга ирешүе тора. Мәктәпне умарта оясы белән чагыштырасым килә. Монда бик җанлы тормыш ага. Башлангыч сыйныф укучылары Россия беркетләре хәрәкәтенә теркәлде һәм актив ул юнәлештә эшләп киләләр. Урта сыйныф укучылары беренчеләр хәрәкәтенә бик теләп кушылдылар. Барлык эшләрне мөстәкыйль башкарып чыгарга тырышалар. Сыйныф җитәкчеләре атна саен мөһим турында сөйләшүләр, һөнәр сайлау буенча Россия минем офыкларым һәм гаилә белеме сыйныф сәгатьләрен, цифрлы ресурсларны кулланып үткәрәләр. Мәктәптә 4 түгәрәк эшләп килә. Алардан тыш укучыларыбыз төрле спорт түгәрәкләрендә шөгыльләнә. Шахмат һәм бию белән мавыгалар. Укытучылар һәм остазлар елында уздырылган эчтәлекле матур кичәләрдә, гаилә елында үтүче чараларның барысында да укучыларыбыз үз осталыкларын күрсәтәләр. Бүген мәктәп коллективы 20 март көнне үтәчәк гаилә елына багышланган зур концертка әзерләнү белән мәшгуль. Концерт программасына иҗади гаиләләр чыгышы да кертелгән. Гаилә елы уңаеннан укучыларыбыз гаиләләре турында бары тик җылы сүзләр генә әйтәсе килә. Тырыш, тату булган гаиләләрдә тәрбияләнә безнең укучыларыбыз. Ә бүген сезне шуларның берсе Сәләхиевләр гаиләсенә кунакка чакырабыз.
Мин Салахиевлар гаиләсендә өлкән бала, без гаиләдә 4 бала. Мин 9-нчы сыйныфта укыйм. Әтием МЧСта начальник булып эшләй, әнием фельдшер булып эшләй. Мин алар белән горурланам. Алар безгә хезмәт юлын күрсәтәләр, өйрәтәләр хезмәткә. Мин аларны яратам. Мин Дилюс, гаиләдә 2нче бала. 2 энем бар, апам, әти, әни, аларны бик хөрмәт итәм. Шөгыльләнәм көрәш белән, төрле ярышларга барам, урыннар алам. Әйдәгез, мин сезне таныштырып киләм үземнең җиңүләремне. Иң яраткан минем җиңүм менә бу, диплом. Республика Казанда җиңдем, 3нче урын. Тоже мин үземнең түгәрәгемне дәвам итәсе килә. Мин Наил, 4нче класста шөгыльләнәм теннистан, тыңлыйм әни әтине, яратам апаны абыйны. Авылда 4 бала үстереп, бүгенге көндә әйбәт кенә яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Балаларыбыз мәктәпкә йөриләр, кечкенәсе балалар бакчасына йөри. Балалар мәктәптә укытучылар белән, мәктәп белән тыгыз элемтәдә торабыз бүгенге көндә. Төрле чараларда катнашабыз. Ел сайын мәктәптә үтеп килә торган тату сыйныф серләре конкурсында шулай гаиләбез белән катнашабыз, балалар белән бергә. Һәм шулай ук инде балаларны хезмәт тәрбиясендә үстерәбез бүгенге көндә. Кызым инде минем янда булса күбрәк, малайлар әтиләре белән урамда, тышкы эшләрдә, мал янында эшләп торалар. Балаларыбызны алдагы көннәрдә исән-сау, тауфиклы, акыллы итеп үстереп, игелекле балалар булсыннар. Хезмәт тәрбиясе белән үссеннәр. Балаларга тәрбия бирү буенча безнең инде ул семьядан, без үзебездә 5 малай үстек. Безнең әти инде һәр вакытта безне хезмәт тәрбиясе белән тәрбияләде. Хәзердә инде мин теге балаларга дополнительный өйдә хезмәт тәрбиясе башкарыр өчен инде шул кичкенә генә инде ниләр кышкырт үстерү буенча урыннар ясадык инде. Балалар инде шунда хезмәт тәрбиясе белән тәрбияләргә тырышабыз. Балалар инде хезмәтне инде белеп үсәләр, утында кисәләр, ташыйлар да, пишкә дә ягалар. Әниләреннән чеби җылкышырга да булышалар, чебиләрнең инде асларын да җыштыралар. Перепелка инде минем бөтенләй балаларга тапшырылган. Алар үзләре җыштыралар, үзләре ашаталар. Җәй айларында инде үрдәкләр, козлар тотабыз инде урамда инде. Алар белән тоже балалар саклыйлар. Моннан соң инде утын кискәндә тоже булышалар инде. Бакчада җиләк-җимеш үстергән вакытта инде чүпләрне утап. Гомумән әйткәндә инде балаларны хезмәт тәрбиясе белән хәзер күп ата-ана зарланырга ярата. Теге замана дитү, замана икенче, теге сотовый заманасы бит инде безнең һәрберебезнең үзеннән тора инде. Замана бернәрсә дә булмаган. Балаларны эш белән тәрбияләргә кирәк. Алардан соң инде бездән соң тормышны алып барырга тиеш. Әйбәтләп бөтен әйбергә әзер булырга тиеш. Мин кызымда һәрвакытта инде теге стройка булганда да һәрвакыт раствор белән эшләгәндә алып чыгам. Бөтен балаларны аларга кызык ул. Теге тигезләр, итәләр, сылыйлар инде. Әти мин салыйм әле кирпичне дигән вакытларда күп була инде. Күп була дип кирпич салганда да барыбер бусталар да барыбер бирә кирәк. Бала эшләп өйрәнә. Эшләмәс бит өйрәнми. Шуңа күрә эшләтергә кирәк. Дөрес эшлиме ул, дөрес эшләмиме? Чиста итеп себерәме, идәнне әйтик, ниләрне абзарларны җыштырамы? Икенче мәсьәлә. Шуңа күрә теге хезмәт тәрбиясе бирә кирәк дип уйлыйм инде балаларга. Ике замечание ясыйм инде татар теле буенча инде безнең өйдә шундый әйбер, өйдә әйтәм татарча сөйләшегез, только татарча. Ана урамга чыккач русча сөйләшәсез дип, теге русларга каршы түгел инде, просто шулай бездә шулай тәрбия. Безгә бабайлар телене биреп калдырган, хезмәт тәрбиясен биреп калдырган, бездән дә шундый ук
калырга тиеш дип уйлыйм мин. Бездә генә ул әйбер бетерергә тиеш түгел, безгә калгач, бездә тукталып калырга тиеш түгел. Теледә бездән күчеп калырга тиеш балаларга, аныкларга. Хезмәттә безнең әби-бабайлар кәсеп итеп яшәгән хезмәт белән дә ул эшне белергә тиеш дип уйлыйм инде. Безнең тәрбия усулы дип әйтим инде. Hürmetli televizyon karşılar, Ulartaş Tüp Mektebi'ne bağışlanan tapşırığımız ahırına yakınlaştı. Sizge sağlık, selametlik, көңел тынычлыгы, шатлыклы көннәр телибез. Илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын. Сау булыгыз!